Гайнан Нури улы Курмашев 1919 елның 27 февралендә Қазақстанның Тургай өлкәсе Актүбә шәһәрендә туа. Яшьли әтисез ятим кала. Балаларының иң улысы буларак әнисенә гаиләне туйдырырга булыша. Соңрак әнисенең теләге белән ул Мари Республикасының Параньга, Бәрәңге районы Куян авылына күчеп килә. 1936 елда Бәрәңге педагогик техникумын тәмамлый. 1936-37 елларда Бәрәңге районы Куян авылы мәктәбе укытучысы. 37-39 елларда Актүбәдәге мәктәптә укытучы, директор булып эшли. 1939 елда Кызыл армия сафларына алына. 1940 елда разведчиклар мәктәбен тәмамлый. Совет-фин сугышында катнашып, хәрби тәҗрибә туплый. Сугыш алды елларында Белоруссиянең Гомель өлкәсендә хәрби частьтә хезмәт итә. Анда Курмашев разведчиклар төркеме командиры буларак Бөек Ватан сугышын каршылый. 1942 елда иң ышанычлы офицер буларак айрым төркем составында махсус бурыч белән дошман тылына төшерелә. Немецларга әсирлеккә эләгә. Демблин калгасында һәм Едлина шәһәрендә, Польшада хәрби әсирләр лагерьларында тотыла. Кайбер тарихчы галимнәр Курмашев әсирлеккә махсус Идел-Урал легионында яшертен эшчәнлек алып бару өчен Кызыл армияның генераль штабының баш разведка идарәсе белеме буенча эләгә дип саный. Легионны немец командованиесе СССРга каршы сугыш хәрәкәтләрендә файдалану өчен Идел буе халыкларының әсирлеккә эләккән вәкилләреннән, татарлардан, башкортлардан, марилардан, удмуртлардан, мордвалардан, чуашлардан 1942 елда төзи башлый. Профессиональ разведчик буларак легиондагы яшерен оешманың җитәкчесе итеп Гайнан Курмашев билгеләнә. Ул кыска гына вакыт эчендә яшерен төркемнәр, бишлекләр төзи һәм аларның һәрберсеннән ант кабул итә. Шул чорда Гайнан Курмашев әсирлеккә төшкән Муса Җәлил белән таныша һәм аңа яшерен оешма төркемнәре белән хезмәттәшлек итәргә тәкъдим ясый. Курмаш төркеме лагерьларда хәрби әсирләргә СССР Совинформ бюросының фронтлардагы эшләренең торышы турында хәбәрләр язылган листовкаларны таратуны оештыра. Едлинадагы лагерьда легионерлар арасында агитация җәлдерү өчен немецлар тарафыннан 13 кешелек музыкаль капелла, мәдәни взвод оештырыла. Труппаның сәнгать җитәкчесе буларак Курмашев Шүрәле пьесасын яза. Төркем әгъзалары хәрби әсирләр лагерьларындагы чыгышларын антифашистик пропаганда алып бару. Идел-Урал газетасының Берлиндагы редакциясендә әзерләнгән листовкаларны тарату өчен файдаланалар. Яшерен төркем эшчәнлеге нәтиҗәсендә Идел-Урал легионының Витебск өлкәсенә партизаннар хәрәкәтен бастырырга җибәрелгән беренче 825 батальон солдатларының күбесе 1943 елның 23 февралендә партизаннар ягына чыга. 825 батальон күтәрелешеннән соң командование 1943 елның гыйнварында формалаштырылган 826 батальонны фронтка җибәрмәскә, аны сак хезмәтен үтәр өчен Голландиягә күчерергә карар кыла. Идел-Урал легионының бу батальонына да Курмаш Җәлил төркеме әгъзалары җәлеп ителә. Бу төркем эшчәнлегенең әһәмиятле нәтиҗәсе иректә калган 826 батальон легионерларының бер өлеше политрук Әмир Үтәшев җитәкчелегендә француз партизаннары ягына күчә. 1944 елның 15 августында алар союздашлар гаскәрләренең Көньяк Францияга уңышлы десант төшүләренә ярдәм итәләр. Һәм 24 августта Франция башкаласы Парижны азат итүдә катнашалар. 1943 елның июлендә төркем Едлинадагы лагерьда кораллы баш күтәрү һәм легионерларның массачыл рәвештә партизаннар ягына күчүен әзерли башлый. Партизаннар һәм совет командованиесе белән
илемтә урнаштыру өчен фронт сызыгына илемтәчеләр җибәрелә. Баш күтәрү 14 августка билгеләнә, ләкин махсус әзерләнгән провокаторлар ярдәмендә немецлар татар яшерен оешмасы эзенә төшәләр. Һәм аның барлык әгъзалары 40лап кеше 1943 елның 10-11 августларында кулга алына. Германияның 2 империя суды Кормашев һәм тагын 10 кеше эше буенча көрәшчеләрне аеруча куркыныч дәүләт җинаятьчеләре сыйфатында гильотина аша җәзалап үтерүгә хөкем итә. Төркем җитәкчесе буларак Гайнан Кормашев 1944 елның 25 августында Плötzensee төрмәсендә беренче булып җәзалап үтерелә. 1990 елның 5 майында СССР президенты Горбачев указы белән антифашистик төркем әгъзалары үлгәннән соң беренче дәрәҗә Ватан сугышы ордены белән бүләкләнәләр. 2005 елда Уян авылы мәктәбе диварына Кормашевка багышланган мемориаль такта куела. Актүбә шәһәрендә бер урамга аның исеме.